Календарда 1997 елның 4 декабрь иде. Ульяновск өлкәсе Курмаевка авылында Наҗия һәм Ринат гаиләсендә Аллаһ Тәгалә бүләге булып татлы алмадай кызыбыз Гөлсинәбез туды. Дип башлаганнар әлеге хатны әнигез Наҗия, әтиегез Ринат, әбиегез Гөлҗәһрә белән. Бүген дә хәтердә балам синең беренче елмаюың, йөрәкләрне эретердәй назлы, ягымлы беренче карашың. Тырышып ясаган беренче адымнарың синең. Әтиең белән без сине бар җилдән ышыклап дигәндәй үстерергә тырыштык. Беренче тапкыр олы бантлар бәйләп мәктәп бусагасын атлап керүеңдә хәтеребездә балам. Сизмәдек тә 9нчы сыйныфны тәмамладың. Үз теләгең белән медицина уку йортына керергә булдың. Моңа да каршы килмәдек. Чөнки син кичкенәдән үк бик йомшак күңелле, олы йөрәкле булып үстең. Шуңа да инде без бу тармакта синдәй фәрештәләр эшләргә тиештер дип сайлавың белән килештек. Әле кичә генә сыман шатланышып, Безенчукта кызыл дипломлы белгеч булып чыккан идең. Шуннан хезмәт юлыңны да Самарада башлап җибәрдең. Шунда сезгә Хак Тәгалә әмере буенча султаның белән танышырга язган булган. 1 елда 6 ай сезнең бер-берегезне белеп, кавышкан чакларыгыз барды. Күкләрдә никах укылып, җирләргә дә шөкер Аллага 2021 елның 8 гыйнварында никахыгыз инде. Кызыбыз, билгеле, бу шатлыклы да, шул ук вакытта безгә ата-анага бик җаваплы да көн иде. Бүген сезне әлеге матур гомер бәйрәмегез белән котлап, саулыкта, исәнлектә, бер-берегезне саклап, яклап, тигез, парлы гомер узуыгызны телибез. Яратыгыз, яратылыгыз. Хак Тәгалә үзегез сыман матур балалар туарга язсын. Без сезнең өчен алда яшәрбез. Сез дә йөзебезгә кызыллык китермәскә тырышыгыз. Аллаһ язган кешеләргә парлап гомер итәргә, бер-береңне яклап, саклап тормыш юлын үтәргә. Егет һәм кыз гаилә төзи, туй итә ике йөрәк. Тик иң элек мөселманга никахлы булу кирәк. Татарларда бу иң изге бер гамәл булып тора. Ир һәм хатын булган яшьләр үз ояларын кыра. Хак Тәгалә очраштырып, бер иткән юлыгызны, пар балдаклар бүләк итеп бәйләгән кулыгызны. Сез бүгеннән җитәкләшеп атлыйсыз бер сукмактан. Сезне котлап матур сүзләр яварлар төрле яктан. Берәү тели ак бәхетләр, кемдер тели исәнлек, без телибез сөю хисен бар гомергә җитәрлек. Бәллүр төсле сөю хисен икәү бергә саклагыз. Гел дә кояш булып тормас, җил давылдан яклагыз. Алда әле туйлар бик күп, бар көмеше, алтыны, якут туйларгача җитсен мәхәббәтнең ялкыны. Шул ялкынның учагында җылынсын таныш, белеш, туйга килгән һәр кешегә күпсен ничексен өлеш. Шулай яшәгәндә генә яшәү күңелле булыр, икәү корган гаиләгез шатлык бәхеткә тулыр. Тырышлык телик кияүгә, әкәләшкә сабырлык, терәк булып яшәү өчен уртак телне табарлык. Һаман шулай бүгенгедәй шат булсын күңелегез. Бездән сезгә иң зур теләк, бәхеткә күмелегез. Хөрмәтле яшьләр, никах туегыз котлы булсын, бәхетле булып яшәгез. Алда бары сезнең хөрмәткә матур җыр яңгырый. Син туганда балакайым, яңа йолдыз кабынды. Әниең белән көттек без, бик озак шул таңны. Ничек синсез яшәгәнебез, бу якты дөньяларда. Син яңарттың бәхетләрне, кылынчагым кыз балам. Кызым сине кояш үзе, иртән торып уята. Керфекләрең арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла, байыштан таңга тикле. Нурларын сибеп югала,
Şiberligin şul tiklem Tuğan künnen tuyuңaşa Sakladık jil davuldan Seni bugün uzatabız Güzelli turmuşuna Ferişteler kanat kağıp Tursun başışlarında Tik bәхетләр, tik şatlıklar Yoldaş bulsun yoluna Kızım seni kıyaş yüzü Erten turıp uyatan Kerfiklerin arasında Var cihan suluş alan Yoldur oy sina ımtılan Bayıştan tonga tiklen Nurların sibip yugalan Şiberligin şul tiklen Eniyinin yaş çağıday Durasın göz aldımda Anıkıday karışların Hatırlete barsında Gururlukta sağışta var Göz yaşlarında bizning Kayşangına üsep jittin Sin kulun çağım benim Kızım seni kıyaş yüzü Erten turıp uyatan Kirfiklerin arasında Var cihan suluş alan Yaltır ay sina ımtılan Bayıştan tonga tiklen Nurların sibip yugalan Şiberligin şul tiklen Hürmetli yaşlarını Gülsine bilen Sultanны nikohlaşı günleri bilen ihlas yürekten Fatıma abisi, Rinat abisi, Elfiye jingesi, Nasiha apası hem Şamil jiznesi, apaları, abiları da kıtlap en жылы dileklerin jitkiresileri kile. Nindi güzel, yaktı, matur günsün, 2 yaşını bar da kıtlılar. Сөю туйы, никах туйы бүгін, зәңгәр күкләр, кояш һәм бар җиһан мәхәббәтне мактап зурлыйлар. Кадерле балаларыбыз, без сезнең өчен бик шат, шундый матур никах туйы белән котлыйбыз. Сезгә тормыш диңгезе дулкыннары буенча тыныч, озын, уңышлы йөзүен телибез. Йөрәкләрегездә мәхәббәт уты мәңге яшәсен. Гаиләгезнең шатлык һәм илһам чыганагы булсын. Хыялларны, ниятләрне бергә чынга ашыру күпкә җиңелрәк. Шуңа күрә тормыш юлын бергә атлагыз. Кешеләрнең бер-берсен очрату үз мәхәббәтләрен бик мөһим әйбер. Сезгә бәхет елмайды. Сез дә бер-берегезне очраткансыз, яраткансыз. Без сезне яңа тормыш адымы, никах туйы белән котлыйбыз. Сезгә нык, тугры, җиңүче мәхәббәт, тагын сабырлык һәм тынычлык телибез. Бер-берегезне аңлагыз, тату яшәгез. Озын-озак көннәр һәм эссе төннәр сезгә. Эшләрегездә зур уңышларга ирешергә насыйп булсын. Балалар тулы йорт, бәхетле булыгыз. Кылач тутырып чәчкә җыя алмадым. Кыш бит инде, кырда кар тулы. Никах көнегез белән тәбрик итеп, шигырь яздык сезгә бу юлы. Син минеке, мин синеке диеп кавышкансыз, булыгыз бергә. Дошман көйінсін, дуслар сөйінсін күреп сезне гомергә бергә. Яратышып, сөйіп кавыштыгыз, яшәгез гел бергә гомергә. Тиңләсеннәр сезнең мәхәббәтне һич тутыкмый торган тимергә. Алдыгызда бик зур юллар ята. Айрылмасын кулыгыздан кул. Туры булсын, изге булсын иде икәүләшеп сез башлаган юл.
Яшьлегегез матур чәчәк атсын. Бер теләктә хәзер икегез, олы никах көнегез белән тәбрикләргә рөхсәт итегез. Тормыш дигән нәрсә тын күл түгел, давыллар да куба җилләрдә. Һәр вакытта тормыш авырлыгын күтәрегез бергә иннәрдә. Тәбрик итәм сезне бу көн белән, бер-берегезгә якын булыгыз. Озын гомер, сүнмәс бәхет белән яңа матур тормыш корыгыз. Хөрмәтле яшьләр, ихластан без дә бар теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Никах туе бара бүген, жыйылганнар туганнар. Батыр егет һәм шибәр кыз, яңа гаилә коралар. Никах туе, туйларның тәүгесе. Кавышалар бит яшь барлар, saf мәхәббәт билгесе. Никах туе, туйларның тәүгесе. Кавышалар бит яшь барлар, saf мәхәббәт билгесе. Яқты күркәм матур, бизәлгән өйнең эче. Яшь парларга дигән бүләк, аппак никах сөлгесе. Никах туе, туйларның тәүгесе. Кавышалар бит яшь парлар, saf мәхәббәт билгесе. Изге дұғалар укыла, әйтелә күп теләкләр. Уты сүрелмәсен, парлы типсен йөрәкләр. Никах туе, туйларның тәүгесе. Кавышалар бит яшь парлар, saf мәхәббәт билгесе. Никах туе, туйларның тәүгесе. Кавышалар бит яшь парлар, saf мәхәббәт билгесе. Кавышалар бит яшь парлар, saf мәхәббәт билгесе. Saf мәхәббәт билгесе. Никах туе, туйларның тәүгесе. Кавышалар бит яшь парлар, saf мәхәббәт билгесе. Никах туе, туйларның тәүгесе. Кавышалар бит яшь парлар, saf мәхәббәт билгесе. Кавышалар бит яшь парлар, saf мәхәббәт билгесе. Saf мәхәббәт билгесе.